Олыға таба атлыйбыз. Һәм экраннар алдына үзенең алтын юбилейын каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Валеева Венера Фариддиновнаны чакырып алам. Матур юбилее белән шын күңелдән котлап, безнең тапшыру аркылы теләкләрен аңа әнисе Мәвлүгөл, абысы Наил җиткерергә ашыгалар. Возрождение Тольяттидан килгән теләкләрне сезгә юллап укып китәм. 50 ел элек гөрләвекле март айының 22 санында Саратов өлкәсе Возрождение поселогында якты дөньяга минем татлы балам, яраткан сеңелем аваз салды. Бу көнне иң бәхетле гомер мизгелем итеп искә алам. Вакыт туктамы чапты шул. Балаларым улыгайып өлгерделәр, бар якты хатирәләр дә ана күңелендә мәңгелек җыр булып уелып калдылар. Туган җирендә ук ул үзенең гомерлек яры, ышанычлы киявебез Фәрит Алимҗановичны очратып матур гаиләсендә кырды. Бүгенге көндә алар Саратов шәһәрендә күркәм итеп яшәп киләләр. Татулыкта һәм мәхәббәттә ике уллары Дамир һәм Тимурны тәрбияләп үстерделәр. Алар да әти-әниләрен кабатлап, бик тәртипле, итагатьле, акыллы балалар булып җитештеләр. Мин кызым сиңа карыйм да, тәрбиям бушка үтмәгән әле дип шатланам. Аллага шөкер, еш кына кунак булып, хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп килеп китеп, йөрүегезгә дә сөенәм. Кадерле сеңелем, әле ярый әти-әни миңа сине бүләк иткәннәр. Авыр чагымда таянышым, шатлыкларымда ышанышым, сердәшем һәм җанымны тынычлата алучым да син. Туган көнең белән котлыйбыз сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры туганыбыз юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелебездән киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телибез. Бәрәкәтле озын гомер, какшамас сәламәтлек, иман байлыгы телибез. Үстергән газиз балаларыгызның җылы карашларын тоеп, алар бәхетенә куанып, сөенеп яшә. Бер Аллаһыбыз сиңа тән сихәтлеге насыйп итсен, урының өйнең түрләрендә булсын. Синең сабырлыгың, тапкырлыгың, мәрхәмәтлелегең безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Балам, зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бик бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, юлларыңда яхшы кешеләр булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Кайчан гына килеп керсәң дә син һәр вакытта да шат күңелле, ачык йөзле һәм тормыштан канәгать. Бер кайчан да тәмле ризыклар тулы табыныңда чәй эшерми, ашатмый җибәрмисең. Тормыш матурлыгын күрә, сөенә беләсең. Син күп кешеләр өчен үрнәк, шундый булып кал да. Яратам, сыкланам, хөрмәт итәм. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кычакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, балам, сеңелемнең гомер бәйрәме. Чәчәк атсын синең гөлләрең, матур итсен синең көннәрең, якты булсын кичләр, төннәрең, изгелектә булсын телләрең. Нурлы булсын синең уйларың, тугры булсын йөргән юлларың, гынахсыз булсын кулларың, югалтма син иман нурларын. Озын булсын синең гомерең, моңаймасын синең күңелең, исән булсын барча һәркемең, шатлык белән үтсен һәр төнең. Хөрмәтле Венера Фариддиновна, матур тантанагыз котлы булсын, алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Yıldız tuğan, sen kelgende jihanıga, tağını bir yaş qartaydın deyip, әйтсәләр hiç ышанma. Tuğan günün, yazmış yazğanı bülәgin, kütsün şatlı kuvанышылар, артып тұрсын керегin. Tuğan günün, yazmış yazğanı bülәgin, kütsün şatlı kuvанышылар, артып тұрсын керегin. Yıllar ağlar, alğa şaba, hayırlısı yollasın. Sen beti jirge yaşar üçün, bәхет üçün tuğansın. Tuğan günün, yazmış yazğanı bülәgin, kütsün şatlı kuvанышылар, артып тұрсын керегin. Tuğan günün, yazmış yazğanı bülәgin, kütsün şatlı kuvанышылар, артып тұрсын kerегin.
kalsın. Rəhmət fərishtəsi seni her vakit saklap dursun. Tuğan günün yazmış yazganı büləgin. Kütsün şatlı kuvanışlar artıp dursun kiregin. Tuğan günün yazmış yazganı büləgin. Kütsün şatlı kuvanışlar artıp dursun kiregin. Kütsün şatlı kuvanışlar artıp dursun kiregin. Artıp dursun kiregin. Алдагы котлау сәламе Венера Фариддиновна кабат сезнең өчен. Бу юлы үз теләкләрен яраткан апагыз Адилә, балалары Фәнис, Газинур, тормыш иптәше Аделя, Фәнисә, тормыш иптәше Радик балалары белән язганнар. Бахтиевка, Саратов, Самарадан килгән теләкләрне укып китәм. Акрын гына искән назлы җилдән без сыралдык сине котларга. Эзләп табып, безнең исемебездән башларыңнан апам сыпарга. Тормышта безгә Аллаһыбыз бәхетебезне, гүзәл сеңелебез, яраткан апабызны бүләк итте. Якты дөньяга җылылык, матурлык истәп, язлар килгән шакта аваз салган ул. Шуңа да аны яз бүләге дип йөртәбез. Ул бала чактан ук бик җитди, куйган максатларына бар киртәләр аша үтеп ирешүче, йомшак күңелле, ата-ана хакын хаклап яшәүче бала да, бик йомшак күңелле сеңел һәм апа да. Ул гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Без аның хылкына сыкланабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә матур яшәве өчен рәхмәт әйтәбез. Аның белән күрешүне без зур бәйрәм итеп көтеп торабыз. Бел, без синең хакта уйламыйча бер мизгелдә үткәрмибез. Дугаларыбызда сезгә бары исәнлек, саулык сорыйбыз. Эшеңдә җиңеллек булсын. Начар кешеләрдән Хак Тәгалә үзе араласын. Һәр вакыт без синең янәшәңдә булып, бар яклап та хәлебездән килгәнчә ярдәм итәчәкбез. Син гаиләдә дә сыкланырлык роль уйныйсың. Тормыш иптәшең белән бик матур һәм батыр уллар яратып үстердегез. Бар гомереңне аларга багышлап, бүген таң калырдай әни, чын булдыклы, уңган куллы хуҗабикә дә син. Барыбыз да тик сыкланып горурланабыз. Якыныбыз, синең эшеңә безнең бөтен моңзарларыбыз сыя. Яшь булуыңа карамастан, син безгә һәр вакыт төпле киңәшләреңне кызганмыйсың. Аңлыйсың да, юата да аласың кирәк чакта. Арабызда булган мөнәсәбәтләр алда да сакланып калсын. Без сине бик яратабыз һәм күрсәткән ярдәмнәрең өчен зур рәхмәтләр укыйбыз. Якыныбыз, бүген туган көнең. Без телибез ихлас күңелдән, ни бар борчу болытлары китсен синең башыңдагы күгеңнән. Син туганнар өчен бик ягымлы, кардәшлекне белгән кешебез. Шин йөрәктән сиңа якыныбыз бары бәхет, уңыш телибез. Һәр вакытта синең табын кырган, күңелең йомшак безгә карата. Ни бар туган кардәшләрең сине бел Венера бик нык ярата. Рөхсәт итсин, бәйрәм белән котлап җиткерергә изге теләкләр. Матур җырлар синең хөрмәтеңә булыр бездән бүген бүләкләр. Хөрмәтле Венера Фариддиновна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Tuğan
barası yollar. Dost tuğanlar suygan yarın bulsun yanında. Seni kutlap matur jırlar tuğsun tağında. Tuğan gün dost tuğanlar jıyılır